Хөрмәтле телевизор караучылар, хәзер чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бойлар собасында яшәүче Шагалиева Эльмира Минулла кызына 50 яшь дип язылган безнең килеп ирешкән котлау хатында. Әниебезне матур юбилее белән котлыйбыз дип язалар, хөрмәтле юбиляр, сезнең балаларыгыз. Кадерле әниебез, сине чын күңелдән юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа сәламәтлекнең ныгын, гомернең бәрәкәтлесен, озынын, бәхетнең мулын, шатлыкның чиксезен генә телибез. Тормышның ямен тәмен тоеп, бәхетле гомер кичерергә насыйп булсын сиңа. Һәр вакыт якты йөзең, сабыр, тырыш, ярдәмчел булганың өчен рәхмәт яусын дибез. Төпле киңәшләрең безгә тормышта яшәргә ярдәм итә. Тыныч хылкың, уңганлыгың, тәмле телең белән безне гел куандырып, кадерле хөрмәтле кеше булып яшәргә насыйп булсын. Һәр гомернең кышы көзе була, ә синеке һаман җәй килеш. Кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Кадерле әниебез, килер елларыңны сәламәтлек белән, кадерле һәм хөрмәтле кеше булып үтәргә язсын. Безнең тормышка куанып, тынычлыкта, муллыкта яшәргә язсын. Бүгенгедәй гел яшь һәм чибәр, ачык йөзле булып кал. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын, кадерле әниебез. Котлы булсын әни юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, бәхет белән үтсен синең гомер күзләрең. Гомер юлың озын-озак булсын, тыныч тормыш аны бизәсен. Гомерләрең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Яратып кызларың Алия белән Әдилә, кияүләрең Айзат белән Алмаз, оныгың Әмир диелә әлеге котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр Эльмира Минулла кызы, сезне ихлас күңелдән гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Туар таңнарыгыз тыныч, гомерләрегез бәхетле булсын. Тормыш юлыгыз балкып торсын, нурлы булсын күңелегез, сәламәтлек, шатлык, бәхет белән бер кайгысыз үтсен.
Барлык туган көннәрен билгеләп үтүчеләрне бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Исәнлектә, саулык яшәгез. Җырлы бүләк тапшыруы тәмам. Безнең эфирыбыз дәвам итә. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Мин һәм бүгенге чыгарылышны әзерләүче иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Күңелле, файдалы һәм тыныч яллар сезгә.